Саламатсыз, эфирда татарлар тапшыруы. Мин Эльвира Хөснетдинова сезне сәламләргә бик шатмын. Бүгенге программабызда Казанда Татарстан Язучылар берлегенең курылтайы узды. Кыскасы, бу сайлау дөрес түгел. Андый ялаягы кирәк. Шүпрәле районына багышланган энциклопедия тәкъдим иттеләр. 3200 барлыгы мәкалә энциклопедиядә. Менә шуларның 2000-нән артыграгы таныткан кешеләребез, данлы якташларыбыз турында. Хәзинә милли сәнгать галереясендә Нәҗип Җиһанов һәм Муса Җәлил. Нәҗип Җиһанов белән Муса Җәлилнең очрашуы ул безнең мәдәниятебезгә яңа жанрлар алып килде. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ринат Алиев. Гер белән көрәш икесен күрсәң, 50 тапкыр сабан туба телефон. Татарстан Язучылар берлеге курылтайга җыелды. Һәр вакыттагыча ул кызу бәхәсләр белән үрелеп барды. Аңлашыла да, татар теле тирәсендәге вазгыять каләм әһелләрен бер кайчан битараф калдырмады. Ләкин бу курылтай башка мәсьәләләрне дә кузгатты. Язучылар берлеге эшчәнлеге дөресрәге аның эшләү алымы күпләрдә сорау уята. Бу оешманы ничек яңартырга җыеналар? Яңа рәис нинди максатлар куя? Курылтайдан Айзат Шаймарданов репортажы. Кем җиңәсен безнең язучылар съездларында алдан берничектә белеп булмый. Бүтән сайлаулардан айырмалы буларак. Язучылар берлеге рәисе итеп сайланган Иркаил Зайдулла әле курылтай башланганчы ук үзенең җиңүенә ышанмады. Билгесезлек чөнки. Соңгы елларда язучылар курылтаенда альтернатива буларак тәкъдим ителгән кандидатлар өстен чыгып килде. Юкка гына әлеге оешманы иң демократик оешма дип атамыйлар. Шуңа да курылтай башланганчы язучыларда төрле фикерләр хөкем сөрде. Бер кулның 3 бармагы белән 4 бармагы белән генә санарга мөмкин. Мин исемнәрен хәзер әйтеп тормыйм, әйеме. Мин үзем күрергә теләр идем, әлбәттә менә әле бит башлангыч кына Разил Исмәгыйль улы Вәлиевне күрергә теләр идем берлек рәисе буларак. Илгиз Зәйниев сезне тәкъдим иткән иде. Мин рәхәтләнеп Илгиз Зәйниевне үзен тәкъдим итәрем, чөнки бик хөрмәт итәм таланты буенча да һәм эшлекле ягыннан да. Әмма дә ләкин ул бүгенге көндә тагын да җаваплырак эштә дип исәплим. Язучылар көне безнең бәйрәм. Татарстан Язучылар берлеге курылтайы узган елда ук узарга тиеш иде, ләкин коронавирус таралу сәбәпле аны быелга күчерделәр. Шунысын әйтергә кирәк. Пандемия дип язучыларны бер залга гына җыя алмадылар. Чаллы, Әлмәт бүлеге үз шәһәрләрендә видеоконференция аша карады. Шулай ук Zoom аша да катнашучылар булды. Бу бәхәсләр дә уятты. Барлыгы 230 делегат. Курылтай башланды. Иң элек арабыздан киткән язучыларны искә алдылар. Соңгы 5 елда 46 каләм әһеле бакыйлыкка күчкән. Соңгы 5 елда Татарстан Язучылар берлеге белән язучы Данил Салихов идарә итте. Бу вакыт эчендә оешма дәүләттән 66 миллион сум акча алган. Инде элекке рәис сүзләренчә, язучылар татар телен сәяси яктан да якларга тырышкан. Дәүләт теле булган татар теленең хәленә дә йогынты ясамый калмаган. Татарстан Язучылар берлеге килеп туган бу проблемага ризасызлык белдереп, әдипләр исеменнән Россия президенты Владимир Путинга хат юллады. Бер төркем каләмдәшләребез Россия язучыларына да мөрәҗәгать итте. Ләкин без аңлыйбыз, татар телен саклау ул беренче чиратта татарның бурычы. Гомумән, курылтайда нинди мәсьәлә генә тавышка куелмасын, һәр даим бәхәс чыга торды. Залдан тавышлар яңгырады. Хәтта мәдәният министры да шелтә биргәндәй тәнкыйть белдерде. Соңгы вакытта матбугатта, социаль челтәрләрдә Татарстан Язучылар берлеге тирәсендә алып барылган шау-шу безне хафага сала. Ул айрым бер шәхесләргә генә кагылмый, бәлки татар язучысының, татар әдәби сүзенең абруен төшерә. Әгәр дә Иркаил Зәйдулла килми икән, җитәкләми икән берлекне. Безнең берлек тагын да менә шулай принт үстәндә түбән төшәчәк. Инде рәис сайлауга килсәк, күпчелек язучы һәм дәүләт советы депутаты Иркаил Зәйдулла һәм Татарстан Язучылар берлеге рәисе урынбасары булып эшләгән Рәмис Аймәт кандидатурасын тәкъдим итте. Шулай ук Рафис Корбан белән Вахит Имамовны күрсәттеләр, ләкин алар үз кандидатурасыннан баш тартты. Уңышлар теләп, мин үз кандидатурамны кире алам. Сезгә уңышлар бергә эшләргә булсын. Иркаил Зәйдулланы язучылар гына түгел, хакимият талга сөрде. Дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов аны кыю дип атады. Россия конституцияның үзгәрешләр татарның тавышлары сашлаучы. Моның өчен никадәр кыюлык кирәк. Бер төркем язучы хакимиятны Татарстан Язучылар берлеге эшенә тыкшынуда гаепләде һәм Рәмис Аймәткә тавыш бирергә чакырды. Хакимият арбасында рәис булырга җыена.
Elemiz артында бары тик biz генә. Bir kimi de yok. Депутат мандаты да yok. Irkayda bik ağır bulacak yazıcılar bilen işlerge. Bik ağır, koltu duamanırap gidipnin. Elbette talantı var. Hem lekin halk bilen işlerge Irkayda bik ağır bulacak. Бәхәстән соң Язучылар берлеген 10 ел җитәкләгән Ринат Мөхәммәдиев трибунага чыгып, Рыкаил Зайдулла парламентта Туфан Миңнуллинны алыштырырдай шәхес дип аның кандидатурасын яклады. Туфанга бик кәшниләр булганын хәтерлисез. Тел турындагы мәсьәләне хәл иткәндә бер кеше авыз ачып сүз әйтмәде. Һәм шуңа күрә Татарстан мәктәпләренә дөньяда булмаган хәл татар теле дәресләренә прокурорлар барып керә башлады. Мин Рыкаил Зайдулланы сайларга кирәк дип саныйм. Яратабызмы, юкмы? Безгә рәис кирәк. Безгә милләтебезне сакларга, республикабызны сакларга һәм туган телебезне якларга кирәк. Шул рәвешле Рыкаил Зайдулла белән Рәмис Әймәт кандидатурасы яшерен төстә тавыш бирүгә куелды. Зумаша караучылар сайлауда катнашмады. Кем генә килсә дә, Рыкаил буламы, Рәмис Әй буламы, минемчә, моңа якка үзгәрәчәк, Алла бирсә. Язучы халкы ешрак бүтүндә илә утыра, бәлки әзрәк теге бар чыгарып алырга кирәктер. Инде әйтелмәгән фикерләрне әйтәсе киләдер һәрберсенең. Шул ук сайланган кандидат барыбер шул ук дәүләткә барачак бит инде. Кем генә булмасын. Комиссия санады. Нәтиҗәдә Зайдулла 122, Әймәт 74 тавыш җыйды. Ләкин Рәмис Әймәт бу саннар белән килешмәде. Безнең сайлауда катнашты 191 кеше. Кворум 217. Съездның башыннан азагына кадәр без уставны бозып, кыскасы бу сайлау дөрес түгел. Яңадан әйтәм, Рәмис, син бит хөрмәт итәм кешен. Син җиңгән булсаң, кворум булган булыр. Ялаягы кирәк миңа. Алар тавышта катнашмасалар да, съездда катнаштылар. Зондагылар. Димәк, кворум бар иде. Шуңа күрә бу очракта кворум юк дигән әйбер, Рәмис Әймәт дөрес түгел бу очракта күтәрмәскә иде бу вопросны. Яра, хөрмәтле делегатлар. Бәхәс өстенә бәхәс, ахыр чиктә Корылтай Рыкаил Зайдулланы рәис итеп таныды. Рыкаил Зайдулланы ихлас күңелдән котлыйбыз. Җиңелсәң трагедия түгел, җиңсәң зур тантана түгел. Без бер-беребезгә дошманнар түгел. Киләсе 4 елда Рыкаил Зайдуллага 300-дән артык язучы белән эшләргә туры киләчәк. Проблемалар күп. Язучы драматург Зөлфәт Хәким оешма яңарырга тиеш дип саный. Сүз уңаеннан ул беренче тапкыр берлекнең Корылтаенда катнаша. Читтән күзәтеп яшәгән кеше буларак, миңа ничектер башкача булырга тиеш һәм башкача эшләргә, башкача яшәргә тиеш язучылар берлеге дигән бер ниндидер бер уем бар. Ләкин мин ничек структурасын мин үзем башымнан чыгарып әйтә алмыйм. Мин аны әйтә алмыйм ничек булырга тиеш. Ләкин менә моңарчы булган кебек булырга тиеш түгел. Бер-беребездән гаеп эзләүдән туктарга кирәк. Бу безгә файдага түгел. Бу хәзер 90-нчы еллар түгел. Хәзер без бер-беребезне яманлап, бер-беребездән гаеп эзли башласак, ул татар халкының душманларына тегермәннән сухый була. Кичкенә генә авылларга бар син хәзер. Соф татар авылы. Су буенда булсын, мәктәптән балалар кайтып килсен, папа, мама дип сөйләшәләр, русча сөйләшәләр. Мәктәпләрне татарлаштырмыйбыз икән. Берничә елдан безнең татар язучылары китапларын Татарстан дәүләт музеена куячаклар. Без дөресен әйткәндә, рәис сайлау белән артык мавыктык. Biz Татарстан язучылар берлегенең стратегиясын кабул итәргә тиеш идек бүген. Татар язучылары кая баралар? Татар язучыларының әсәрләрен укучы булачакмы? Мәктәпләр юк икән, кемгә кирәк булачак бу әдәбият? Без шушыларны сөйләшергә тиеш идек бүген. Миңа бер караганда көлке, бер икенче караганда кызганыч. Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. ТССР төзелүгә 100 ел тулса, республикабызның байтак районнары 90 еллыкларын билгеләп үтте. Узган ел пандемия булу сәбәпле, әлеге юбилей тантаналарының кайберләре агымдагы елга күчте.
Шушы көннәрдә генә әлеге бәйрәмнәрнең берсе Чүпрәле районында да узды. Чүпрәлеләр мәртәбәле юбилей тантанасына төрле елларда район белән җитәкчелек иткән кешеләрне чакырганнар. Беренче тапкыр район энциклопедиясын бастырганнар. Музейда дистәләгән яңа уникаль экспонат булдырганнар. Архив документларына һәм тарихи чыганакларга караганда Татарстан Республикасының иң көньякын башында урнашкан хәзерге Чүпрәле районы 18-19 гасырларда 20 гасыр башына кадәр борынгы Сембер губернасына карый. Бар тик 1920 елның май айында Татарстан Автономияле Республикасы оешканнан соң ул Татарстан составына кертелә. Әлбәттә, 20 гасыр башында Чүпрәле якларының бүгенге Татарстан территориясына кертелүе очраклы булмый, чөнки бирдә яшәүчеләрнең күпчелеген татарлар тәшкил итә. Ләкин шулай да бүгенге көндә Чүпрәле якларының авыл тарихлары Сембер губернасының хәзерге Ульяновск өлкәсенең дәүләт архивларында саклана. Аларның байтагын район музеена да шуннан алалар. Бүген биредә 70-80 елларда районда эшләгән җитәкчеләр очрашуы бара. Тумышы белән Ознахо якларына булган Сәгадәтулла Төхвәтуллин 1984-90 елларда КПССның Чүпрәле район комитетының беренче секретаре булып эшләй. Район тарихында ул коммунистик системада җитәкчелек иткән соңгы райком секретаре булып калачак. Бундагы халыкның бердән-бер кәсебе игенчелек, терлекчелек. Менә буларның төп кәсебе шушылай булган, шушылай булырга тиеш. Чүпрәленең 90 еллыгы уңайыннан район музеенда бик күп яңа экспонатлар булдырылган. Танылган шәхесләр турында кызыклы материаллар җыелган. Кайткан кунакларын да таныштыру максатыннан музейдагы байтак экспонатлар бүген вакытлыча район мәдәният йортына куелган. Олыгайган сайын авыл тарта бара икән. Авыл кадерләй бер, аның туфрагы кадерле, аның кешеләре кадерле. Аның үлгәннәрен дә искә алу бик әйбәт. Чыннан да бу якларда тырыш һәм булдыклы халык яши. Узган ел авыл хуҗалыгында иң уңышлы ел була. Чүпрәлеләр инде соңгы елларны бигрәк тә авыл хуҗалыгында, авыл хуҗалыгы продукция җитештерү буенча күп кенә зур уңышларга ирешәләр. Урта, кече бизнесны үстерүдә мин әйтермен күп кенә эшләр эшләнә. Безнең хуҗалык быел уртача 1 гектардан 51 центнерга якын бер тетлек узаклы культуралар җыеп алдык. Менә сату бәяләре быел гомердә булмаган әйбәт булды. Бүгенге юбилей төрле елларда районның дистәләгән авылларында туып үскән, танылган сәясәтчеләрне, язучыларны, сәнгать әһелләрен, галимнәрне бер мәйданга җыйды. Чүпрәле халкы ул үзенчәлекле халык, кыю халык, ишчән халык. Булган халык. Чүпрәленең киләчәге зур. Районның Иске Дуан авылында туган халыкара танылган галим Роберт Ильязов хезмәт юлын колхозда ветеринар булып эшләүдән башлап китә. Бүген ул биология фәннәре докторы, профессор, Россиянең атказанган фән эшлеклесе. Ана телен аны бер кем дә онытмый. Ана теле һәр вакытта минем янымда, йөрәгемдә калачак ул. Мин чуаш телен түгел, мин бик әйбәт беләм, казах телен дә беләм, белорус телен дә беләм, украин телләрен дә беләм. Минем галим булуы менә шул телләрне белеп, урыс телен, казах телен, белорус телен, украин телен, инглиш телен алып, шундый белем галим турында шулай булып чыкты да. Менә мондый танылган шәхесләр бай тарихлы авыллар турында материал туплап, бүгенге юбилейга дип район тарихында беренче тапкыр энциклопедияда дөнья күргән. 3200 барлыгы мәкалә, энциклопедик мәкалә энциклопедияда. Менә шуларның 2000-нән артыграгы алар менә без персоналар буенча, безнең шәхесләр буенча, безнең районда туып үскән, безнең районыбызның үсешенә үзләреннән зур лайыклы эшләрен керткән кешеләр хакында, һәм безнең районда туып үсеп, ил күләмендә, кайберләре дөнья күләмендә дә үзләрен таныткан кешеләребез, данлы якташларыбыз турында. Әмма бу 30дан артык гармун баяннарны бәйрәмгә Түбән Шәке авылыннан Шамил Мөбинов алып килгән. Кемгә барам? Гармун якта тузанга буталган алып кайтам, ремонтлыйм, менә шуннан язылды гармун. Мәдәният йорты фойесындагы кызыклы күргәзмәләрне район үзешчәннәре чыгышларын караганнан соң бәйрәмчә бизәлгән тамаша залына узабыз. Район башлыгы Марат Гафаров бәйрәмне ачып җибәргәннән соң сәхнә түренә төрле елларда район белән җитәкчелек иткән кешеләрне чакырды. Алар кыска гына вакыт эчендә үзләре эшләгән чырлар хакында сөйләп узды. Соңыннан аларга район башлыгы 90 еллыкка дип эшләнгән юбилей медальләрен дә тапшырды. Медальләр дигәннән Чүпрәле ягы иң күп геройлар биргән сирәк районнарның берсе. Наш район это родина 16 героев. Это 5 героев Советского Союза, 2 полных кавалера орденов славы. Это 8 героев социалистического труда и
один из 3 героев России. Бу геройларның барысы хакында да яңа гына чыккан энциклопедиядә язмалар урын алган. Бүген бәйрәмгә килгән һәр кунакка бу саллы китап бүләк итеп тә таратылды. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Татарлар. Кайгылы хәбәр. Язучы, галим, күренекле җәмәгать эшлеклесе, техник фәннәр докторы Зәки Зәйнуллин вафат. Ул Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Хади Атласы исемендәге бүләк лауреаты һәм татар милләтенең затлы, тугры улы иде. Урыныгыз җәннәт түрләрендә булсын. Мына татар мин. Армияда мин 36 ел служить иттем. Безнең татар халкы кебек асыл халык бүтән дөньяда юк. Без бик укый беләбез, эшчәнбез, тырышбыз. Урыс безне дәшмигенә тыңларга өйрәтте. Атып, кисеп, шабып, сатып алып мырзаларны. Безнең кебек талантлы халык дөньяда бүтән юк туганым. Мин татар булганын гына әйтмим. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Хәзинә милли сәнгать галереясында Нәҗип Җиһанов һәм Муса Җәлил. Нәҗип Җиһанов белән Муса Җәлилнең очрашуы ул безнең мәдәниятебезгә яңа жанрлар алып килде. Көрәшчеләр сәхифәсендә Ринат Алиев. Гер белән көрәш икесе курсан 50 тапкыр сабан туйлатыр җыймый. Аларның дуслыгы үрнәк алырлык, иҗаты сокланырлык, тормыш юлы баш иярлек. Быел без татарның асыл уллары Муса Җәлил һәм Нәҗип Җиһановның истәлекле даталарын билгеләп үтәбез. Каһарман шагыйрьнең 115, композиторның 110 еллыгына багышланган күп санлы чаралар уза. Казан Кремле музей тыюлыгының Хәзинә милли сәнгать галереясында да Муса Җәлил һәм Нәҗип Җиһановның тормышы һәм иҗатын яктырткан күргәзмә ачылды. Биредә Татарстанның төрле музейлары, театрлары үзләренең шәхси тупланмаларыннан 100 экспонат тәкъдим итте. Тулырак киләсе сюжетта. Күргәзмәне Җаннар берлеге дип атаганнар. Ленин премиясе иясе, Советлар Союзы герое Муса Җәлил белән 2 тапкыр 2нче дәрәҗә Сталин премиясе лауреаты, Советлар Союзы һәм ТССРның халык артисты Нәҗип Җиһановны татар халкына хезмәте берләштерә. Муса Җәлил белән Нәҗип Җиһановның очрашуы ул тарихи очрашу. Менә талантлы кешеләр бик күп. Шагыйрьләр арасында да, композиторлар арасында да, бүген дә алар бар, иртәгә дә булачак. Әмма ләкин ниндидер бер очракта ике талант очраша да, ниндидер бер гүзәл шартлау барлыкка килә. Һәм шул гүзәл шартлау вакытында яңа әсәрләр туа, хәтта яңа жанрлар туа. Аларны үзара Мәскәүдә драматург шагыйрь Әхмәт Фәйзи таныштырган. Ул вакытта әле Нәҗип Җиһанов студент, консерваториядә композиторлыкка укый. Муса Җәлил шул уку йорты каршында Татар опера студиясының әдәби бүлек мөдире. Иҗади тандем нәтиҗәсендә Бөек Ватан сугышы турында Илдар дигән беренче совет операсы туа. Күргәзмә ачылышында Алтын чәч ариясы яңгырады. Шул исемдәге опера иҗатташ дусларның тагын бер хезмәте. Дәүләт бүләгенә ия булган беренче милли әсәр. Нәҗип Җиһанов белән Муса Җәлил Казанда бер йортта яши. Операны да шунда язып бетерәләр. В основе либретто Алтын чәч лежит поэма Җәлиля, сказочная, и как любой автор, тем более поэт, он очень сопротивлялся сокращению. А оперный либретто подразумевает то, что нужно переставлять места и сокращать. И он говорил Жигану: ты варвар, ты хочешь, чтобы я вычеркнул строки, которые писал кровью и сердцем, нет, ты этого не добьешься. Ну, по воспоминаниям близких, Жиганов, зная, что Җәлил любил играть в шахматы, и Жиганов тоже любил играть в шахматы, он ему предлагал партию, проигрывал ему один раз, другой раз, третий. Потом Җәлил понимал, сначала радовался, потом понимал, что друг ему специально проигрывает, и улыбался и говорил: ну хорошо.
Я согласен, но это в последний раз. Бүтін ил Муса Жәлилне сотлық жанға санағанда, Нәжип Жиханов аның турында шағир операсы ижад итә. Соңрак бу темага язылган Жәлил операсы Европада яңгыраган беренче татар әсәре була. Муса Жәлил белән Нәҗип Жихановның дуслыгы турында сөйләгәндә бер тарихи вакыйганы әйтеп үтәргә кирәк. Шагыйрь сугышка киткәндә алар үзара кайышларын алышалар. Әлбәттә, инде Нәҗип Жихановның кайышы фронтта югала, шагыйрьнекен Нәҗип Жиханов аның исемендәге музейга тапшыра. Күргәзмәдәге экспонатлар Татарстанның Милли музее, Сынлы сәнгать музее, Татар дәүләт опера һәм балет театры, Качалов һәм Камал театрларының шәхси тупланмаларыннан. Әйтик, биредә Туфан Миңнуллинның моңлы бер җыр әсәре буенча режиссер Марсель Сәлимҗанов куйган спектакльнең афишасы бар. Спектакльдә шагыйрьне Ринат Таҗетдинов уйнаган иде. Бәбине кызыксынадыр Муса Жәлил белән. Кайбер әле безнең шагыйрьләр дә әйтәләр, Ринат син бит хәзерге шаган да дип, буең белән дә тисең белән дә дип. Үземнең татар икәнлегемә сөенеп, Мусаны уйнаганыма сөенеп яшим. Миңа калса, минем иҗатымда иң зур рольләрнең берсе дип саныйм мин аны Мусаны. Без аның белән кайда гына булмадык, кайда гына уйнамадык. Һәм гел мине белән Муса итеп кабул итәләр, чынлап да менә. Һәм ул шул кадәр халыкка тәэсир итәдер. Менә әбиләр менә дә иде, менә чәчәкләр белән булай тотып, калтырап, ай Муса улыбыз дип. Менә ул беләсеңме, менә ни өчен? Чөнки бу бийек шагыйрь, бийек шәхес. Аның 50 еллыгында 1956 елны Татар театрында Жәлилгә багышланган кичә булды. Шул кичәдә Азәрбайҗан шагыйре бийек татар халкына һәм бийек татар улына дип сүзен бетергән иде, багышланган кичә дип. Залдагы халык тып-тын калды. Бер кем кул чапмады. Чөнки ул вакытта бийек татар халкы дип әйтергә ярамый иде. Шуңа күрә минем күңелемдә инде, җанымда Муса Жәлилгә булган хөрмәтем шушы безнең халыкны бийек итеп күтәргән өчен. Күргәзмәдәге һәр экспонатның үз тарихы. Тамашачылар аның белән 16 майга кадәр таныша ала. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Көрәшеп алган иң зур бүләге машина. Кер юу машинасы гына булса да, шул чор өчен иң кәттә бүләк иде ул, ди Ринат Алиев. Бөтен гомерен көрәшкә, көрәшне үстерүгә, танытуга багышлаган. Хәзер дә шул юнәлештә эшләүче Ринат Алиев бүген көрәшчеләр сәхифәсе кунагы. Ринат Захит улы Алиев 1955 елның 5 июлендә Буа районы Янтуган авылында туган, Казан авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган. Россия министрлар оборонасының мактау грамотасы Бөек Ватан сугышында җиңүгә 65 ел тулу медале белән бүләкләнгән. 2 тапкыр Советлар Союзы герое булган Покрышкин исемендәге медаль, 2нче дәрәҗә казанышлары өчен ордена, ватанпәрвәрлек өчен билгесе иясе. Казанның 1000 еллыгы медале 27-нче бөтен дөнья җәйге универсиаданы оештыруга күрсәткән ярдәме өчен Россия президенты Владимир Путин грамотасы белән бүләкләнгән. Ринат Алиев Буа районында туса да, Орчада төпләнгән. Югары белем алганнан соң эш буенча килә. Районның Үрнәк авылындагы һөнәри техник училищесында укыта башлый. 4 елдан соң Орча районы ДАСАФ рәисе итеп билгеләнә. Әлеге хезмәтне 35 ел дәвамында уңышлы башкара. Көрәшкә килсәк, бу спорт төре белән институтка укырга кергәч шөгыльләнә башлый. Тренерлары дип Әсхәт Шәйхетдинов, Гадел Хәбибуллинны атый. Яхшы остаз, ярты уңыш диләрме әле? Ринат Алиев тренерларының киңәшләрен һәр чак истә тотып эш итә. Милли көрәштәге уңышлары турында үзе сөйләсен әле. Институт беренче елда факультет беренче атырга туры килде. Арча сабан туен җиңел веста аттым 70 килограммга кадәр. Казан сабан туен атканым бар 70 килограммга кадәр. Мин үзем Буа районы, безнең күрше Шумушинск район. Шумуш районында гыр буенча да көрәштә үз исемдә да абсолют көрәшне атканым бар. Инде иң күп тәк алганы Яңасал авылыннан Арча районында. Менә бер санап утыргайым, гыр белән көрәш икесен кушсаң, 50 тапкыр сабан туй батыры шуннан. 50 яшендә Леногорскида соңгы тәкән алдым көрәшеп.
Башта көрәштән киткәч тә киләмгә чыгасым килеп, узак газапландым. Көрәшчеләрнең бил алышканнарын күрсәм, кулларыма кадәр дирелде иде ди ул. Көрәш кенә түгел, әгер күтәрү буенча да аңа тиңнәр булмый. Ринат Алиев әлеге төр буенча спорт мастеры. Тренерлык эшчәнлеге дә игътибарга лаек. Үрнәккә кайткач, училищеда көрәш түгәрәген аша. Юктан башладык, теләк көчле иде. Шуңа уңышларыбыз озак көттермәде ди героебыз. 10 ел дәвамында тренер булып эшли. Тренерның төп вазифасы көрәшергә өйрәтү. Шул ук вакытта укучының тәрбиясен дә онытмаска кирәк ди. Аларны яшьләрне вакытында тәртипкә салып бармасаң, булмайды. Мен 10 елдан артык тренер эшләдем. Без аның аяк тырнакларын, кул тырнакларын, чисталыкларын беренче ярышка барганда мен уялдым алардан теге чишенгә. Шуннан соң инде мин һәр вакытта ярышка барыр алдыннан әйбер шуларны тикшереп тырнакларын, аяк тырнакларын иләр, алар үлчәүгә баса плавкадан. Анда бит каян дип аны сырлар. Арча училищеннан дигән шул бит күңелсез. Аннан тәмәке буенча менә бик каты эшлидер без, тәмәке тарттырмыйдыр. Әле бүген дә күрәм, Хайран зур начальство бит, тәмәке тартып тора, мине күрүгә сүндермичә кесәсенә тыгалып шунда. Битем янмасын кесә кара дип шулай. Безнең тәрбия эшләре бик көчле алып барыла инде. Алар көрәшчеләр, аннан соң көрәшчеләр, например, күбесе Шәйдуллаев имамшаларга Акбар şirkәтендә, Равил менә ниләр бөтенесе, алар инде ымтыла, көрәшчеләр һаман алга эшләргә. Ринат Алиев үзе дә лайыклы ялда булса да тик торуны белми. Инде 10 елдан артык Арча районы көрәш федерациясын җитәкли. Татар көрәше буенча республика дәрәҗәсендәге хөкемдар. Гомумән, хөкемдар вазифасында ул инде 42 ел. Көрәштән кала шәхси автомәктәбе бар, шунда укыта. Бүген спорт белән шөгыльләнәсезме дигән сорауга да шактый үзенчәлекле җавап ишеттек. Җәй көне минем бакчаларым бик зур, 2 типлисем бар, кыяр үстерәм. Помидор үстерәм шунда. Вот шуннан соң бәрәңге бакчаларым күп. Иң тәмле бәрәңге миннән алалар шуннан. Бәрәңге ашарга киләсе. Кар крем эшлим, ул бит инде обязательно гергенә күтәрә диме. Физик любой нагрузка, любой эш инде уже физиология. Бер булганнан бар да була. Тапшыруыбызны Госман Сәдә сүзләре белән төгәллибез. Ялгыз калсаң юлда, учак тиргез. Учак янса, юлдаш табылыр. Учагыңнан ышкан ышкыннардан зәңгәр күктә йылдыз кабыныр. Янып яшик милләттәшләр, исән-имин булыгыз.